Кыш көне килсеннәр иде, йөремәсеннәр эш вакытында. Бригадир, кыш көне чакыртырга иде боларны, йөриләр эш вакытында. Мин чакырткан аларны, сорап торырлар иде миннән. Районның бит үз графигы. Әнисә кызым, кайтып әллә әтиеңне алып киләсеңме соң? Кертә башласалар, чиратыбыз үтәр. Һай Алла, булса да булыр икән бу әкрен кеше. Әнвәр бикне әйтәм. Соң хәзер киләм дип калган иде бит инде. Киләм дигәч, килер әнә, әни. Аның килүен көтсә, кертә башласалар, чират үтә. Бәрәңгегә дару сиптерербез дигән иде. Тагын бер-ике көн агуламасаң, ашап бетерәләр ул ләгънәт төшкереләрен. Әнисә кызым, бар инде, бар кызым, бар. Да, бәрәңгеләрне корт басты. Ул бәрәңге корты Хәйдәр бакчасында юк диләр ул. Дөрес микән? Аның агу сиптергәне дә күренми. Юктыр шул, юктыр. Аның менә бакчасын читләтеп очалар ди. Кеше сөйләгәч түзмәдем, үзем кереп карадым. Бәрәңгеләре көлеп утырган кебек. Син әйтсәң әйтәсең инде, Халисә. Бәрәңгенең көлүе ничек була соң ул? Менә син үз бакчаңны кара да, аннан аныкын барып кара, белерсең. Безнең бакчада корт бетте. Әйме, Сәлимә? Күпмегә күренми торырлар. Соң, сез бит өч мәртәбә сиптердегез, ә безнеке әле бер генә тапкыр сиптергән килеш. Әнвәр бик әйтә, агулатмыйк, бәрәңгесе тәмсез була ди. Әйе, мин әйтәм, ашап бетерсәләр тәмле булыр. Карагыз әле, кем беренче соң монда? Без, Дамир килеп чират алды. Дамир беренче, син икенчеме? Аннан соң кем килде? Без. Сез өчәү. Бей, мин тагын последний менә. Бүген тагын эш эшләп булмый икән. Кара әле, Дамир. Бар әле, син бит беренче. Шакы ишекләрен, утырмасыннар анда җәелеп. Үзләре чакырырлар әле. Районга, поликлиникага барсаң да шул хәл. Көтеп җаның чыга. Ярар, хоть бүгенгә ял булыр. Бәрәңгене корт ашый. Да. Исәннәрмесез? Кем азакы? Мин кем артыннан булам? Безнең арттан булырсың. Хәзер ана Әнисә кызым белән Әнвәр бит тә килеп җитә. Кара әле. Хәйдәр, әллә соң өйләнергә җыендыңмы ул? Ә? Галстуклар тагып җибәргәнсең. Районнан врачлар килгән бит. Билгә тиклем чишенәсе. Флюорографиягә төшкәнең юкмы, Хәйдәр? Флюорографиягә гына түгел, канда тапшырасы. Сиңа да юынып чистарып киенеп килергә иде. Минем тракторист икәнне белмәй калырлар тагы. Хәйдәр, тунеядец бит ул. Ансы точно. Совет заманы булса, эшләмәгән эшне күрсәтерләр иде аңа. Синең үз туксаның туксан, Габдерия абый. Соң мин сиңа ничә мәртәбә әйтәм? Кайчан ай саен зарплата түли башлыйсыз, шунда мин дә көн саен эшкә чыгармын. Ха! Менә сөйләсәң сөйләсен аннан, ә? Башкалар эшли бит. Син генә баланың кашка тәкәсе түгелдер. Башкалар өчен мин җавап тотмыйм. Әйттем, бетте. Кертмиләрмени әле? Хәттери, без беренчеме? Әйе. Әйдә, Хәттери, керик. Флюорографиягә парлашып кермиләр. Мунча түгел ул. Синнән сорамыйлар. Кара кыяфәтен галстуклы күке. Кара әле, Хәйдәр. Бәрәңгеңне нишләтәсең ул син, әй, корт төш. Минем бәрәңге аз бит. Булса, 10 сутый җире бардыр. Сезнең ул 60-70 сутый. Ашасалар да бетми. Агу сиптергәнсеңдер. Юк, минем бәрәңге экологически чистый. Кыланма инде соң, чынлап сорыйбыз бит. Без агуладык менә. Бер-ике көннән соң тагын килеп чыктылар. Әйт агуыңның исеме. Да. Агу йөз төрле. Кайсын сибергә белмәссең. Ә толк юк. Шулай. Кызым, Ерак китмә. Мин монда гына. Дамир, анаң чыкса керерсең. Үзең керә тор. Хәлләрегез ничек? Мәҗбүри дигәч, килдем инде. Йөрисең инде. Әйдүк, Саҗия әбей, сине икенче итеп кертербез. Мәймүнә кереп китте инде. Юк, юк, улым, мин ашыкмыйм. Эшкә барасым. Юк, ашыкмыйм мин, ашыкмыйм. Алай булгач, әйдә, кил, утырып тор минем капка төбенә. Әйдә, ал. Әйдә, ал. Дәфтәрләреңне калдырмыйсың, ә? Миңа килеп йөрмәсәм дә ярар иде дә, бер авырткан җирем дә юк. Тик менә соңгы вакытны Хәтерем бетеп китте. Шул хәтерне ачарга берәр дарулары юк микән? Бар. Дәфтәрсез булмай, улым, хәзер хәтер юк. Эшләнәсе, эшләнгән эшләремне шушы дәфтәргә язып бармасам, иртән тавыкларга ашарга биргәнемне дә онытам. Әни. Батты бу Мәймүнә. Шул кадәр кай җирләрне карыйлар икән улай? Кара әле, әйдә. Син минем соравымнан качма әле, әйт әле агулыңның исемен. Агуламыйм мин. Кыланма инде, безнең дә бер кирәгебез чыгар әле. Нишләп йөрдең шул гомер? Ул Чиста күлмәгемне таба алмый интектем. Йөдереп тыккансың да әллә кая. Ярый, әнисе табып бирде әле. Соң нишләп әллә кая булсын ди? Шифонерда гына иде бит. Минем киемнәр чөйдә. Мәймүнә, кай җирләрне карыйлар, әйт? Бар җирне дә тыңлап та карыйлар. Женскийны да. Хатын-кызлар керсен диделәр. Барыгыз инде, керегез. Әйдә, әйдә. Саҗидә әби, башта кызлар керсен дигәннәр. Әйдә, сине беренче. Нигә башта хатын-кызларны кертәләр икән? Гинеколог килгәндер. Әнә, Мәймүнәдән сора. Мәймүнә, Мәймүнә. Бармыни гинекологлары да? Бар, япь-яшь егет утыра. Бей, хатын-кыз врач җибәрсәләр ярамыймы? Авылдан көлеп. Халисә белми кереп китте инде. Әнвәр бей, алып чык хатыныңны. Авызыңны җәймәсәнә, үз хатының да шунда. Мөселманнан көлеп. Урыстыр әле врачы да. Сиңа барыбер түгелмени, урыс карыймы, татармы? Урыс түгел, Әнвәр бит. Бик чибәр татар егете. Мәймүнә, бар әле, әйт әле, чыксын Халисә. Эшләп битлиләр бит. Әйттем бит инде, Әнвәр бей. Хәзер берни дә эшләтеп булмый ди. Әйдә, утыр, тынычлан. Хәзер, хәзер бригадирдан сорармын да әйтермен. Фамилияне сорыйлар, истән чыккан инде. Халисә! Чык әле, Халисә ди! Халисә чыга алмый әле, чишенгән ул анда. Әйттем бит инде, Әнвәр бей. Хәзер берни дә эшләтеп булмый. Көтәргә генә кала. Габдерәфик, кергәч шул врачларга минем фамилияне әйтерсең инде. Үзеңне белә башлаганнан бирле Саҗи әби инде син. Үзеңнең ничә яшьтә икәнен хәтерлисеңме соң, Саҗи әби? 80-дә генә түгел инде мин, улым. Менә узган ел кызым Миңниса 83 яшендә вафат булды. Иртәрәк китте шул кызым, иртәрәк китте. 80-дә генә түгел инде мин. 80-дә генә түгел. Әтиеңнең исеме ничек иде соң? Менә аларны искә төшкән саен дәфтәремә яза бардым. Хәзер менә алар монда язылган. Менә әтиемнең исеме Галиулла булган. Аның әтисе Вәлиулла, аннан ары инде Мостафа булган. Менә шулай булгач мин я Галиуллина, я Вәлиуллина, я Мостафина булам инде. Пенсияне нинди фамилия белән ала идең соң? Пенсия алмадым мин. Ул вакытта пенсия юк иде шикелле. Менә кызым Миңниса ала иде. Шул икебезгә дә җитте. Вәлиуллина аның фамилиясе, Вәлиуллина. Ул кызы исеме белән пенсия ала хәзер. Гаптригә рәхмәт инде. Аның башына килмәсә, авыл советының уенда да юк иде әле. Ярый, ярый, Мәймүнә, ул бит кычкырып сөйләтәгән нәрсә түгел. Авылдан чыкмасын. Монда чит кеше юк. Шуны да заявить итеп йөрмәсләр инде. Вәлиуллина син Саҗи әби. Исемен дә Миңниса хәзер. Нишләп Миңниса булыйм? Мулла кушкан исеме минем Саҗидә. Миңниса Миңниса бит ул минем кызым. Әй, аңа аңлатып булмый инде хәзер. Ярый, башын катырма. Үзем кергәч әйтермен фамилиясын. Мин кайтыйм әле. Башта куясы бар. Ну, Халисәнең кирәген бирәчәк бүген Әнвәр. Аларда бүген кәмит булачак. Озак тоталар болар. Басуга да барасым бар иде. Печән ише генә, печән. Печән китсә, шушы араны бүлгәләргә кирәк инде аны. Тик Гаптери син былтыр печәнне дөрес бүлмәдең. Рифат аны өч йөк алып кайтты. Миңа тулыр-тулмас ике җөк бирдең. Рифат механизатор, аңа шулай положено. Бей, плотник эшләмиме? Ул сезнең җимерек фермаларыгызны кем төзекләндерә, без түгелмени? Давай алай итмә. Әнвәрбек, бирәм тракторны. Әйдә, утыр. Сине гаепләмим мин. Гаптеридән тора ул. Быел печән бик яхшы, барыгызга да җитәр. Барыгыз, ирләр, керегез, сезне чакырдылар. Анда малай, тикшермәгән бер җирдә дә калдырмыйлар. Әйдә. Әнвәрбек! Кая? Керәбез, керәбез. Әйдә. Әнвәрбеккә ни булган улай? Усал үгездәй сөзеп карый. Аңламадым. Карале, Сәлимә, әйдә әле. Үзе югында Хәйдәрнең бакчасын күрсәтә. Үзе чыгып җитмәсме соң? Кайда чыксын әле ул? Чишенеп киенгәнче күрмисеңмени? Галстуклар тагып килгән бит. Әйдә тизрәк. Фамилия ничек, Саҗия әби, белдеңме? Сорамадыңмыни Гаптери абыйдан? Вәлиуллина булам мин, Вәлиуллина. Онытканчы язып куйыйм әле. Вәлиуллина. Без таный торган түгел икән ул язуың, Саҗия әби. Саҗия әби, Әнисә белән икебезгә өйрәт әле гарәп хәрефләрен. Без синең эшләреңә булышыр идек. Кое суы эчмәссең дә, чишмә суын гына ташып эчертербез, Саҗия әби. Әй, рәхмәт төшкерләре, рәхмәт төшкерләре. Өйрәтермен, нишләп өйрәтмим, өйрәтәм. Тик менә өйрәнерсез микән соң сез аны? Хәзерге яшьләр бит. Ни булган яшьләргә? Соң бер көн ишетеп таң калдым. Әллә нинди мин белмәгән телдә сүгенеп сөйләшәләр бит хәзер яшьләр. Үзләре кызлар. Егетләрне аны әйтеп торасы да юк инде. Без түгел бит ул, Саҗия әби, шәһәрдән кайткан яшьләр. Менә шулардан өйрәнәсез бит инде сез, шулардан өйрәнәсез. Ышандыңмы? Ышандыңмы, Сәлимә? Әни, язасызмы әле? Ә, юк әле, юк, кайтмыйбыз, чыкканнарын көтәбез. Без Саҗия әбине озатып Ә, китәбез. барыгыз, барыгыз, кызым, барыгыз. Ышандыңмы, Сәлимә? Үз күзләрем белән күрмәсәм ышанмас идем. Бәрәңгесенең сабаклары беләк юанлыгы. Ник бер корт булсын? Бакчасы безнең белән янәшә генә. Кара әле син бу хикмәтне. Кайтмый тор әле син, Сәлимә. Бая сораштырып карадым, әйтмәде. Телен чишәргә кирәк иде ул тол кәккүкнең. Әйтсә менә сиңа әйтә. Нишләп миңа әйтсен инде? Соң бит сиңа ул үлеп гашыйк. Аңа кияүгә чыкмагач, өйләнми йөри хәзер. Син бит аның самый слабый ягы. Медосмотрдан чыгу белән читкә алып китте, сора. Халисә, үзең әйт әле, мин уңайсызланам. Сорадым. Бугазына басып диярлек сорадым, әйтмәде. Соң нәрсәсе уңайсыз инде? Медосмотрдан чыгу белән читкә алып китте. Хәйдәр, сиңа сүзем бар иде диген башта. Бер көн малай бәрәңгеләреңне күрдем, нинди агу сиптерәсең, шуны әйт әле диген. Бетте китте, сиңа әйтәчәк. Быел бигрәк тә азды шул бәрәңге корты. Азу гынамы сиңа? Шул корт аркасында агу ашыйбыз бит хәзер. Сиңа менә сер итеп кенә әйтәм. Әнвәрбик белән бер-ике эксперимент ясап карамакчы булабыз әле без. Нинди эксперимент? Тик син аны кешегә сөйли күрмә. Сүз бирәсең. Бей, сер булгач та ничек әйтим инде, әйт, әйт. Болай тикшереп карамакчы булабыз. Хәйдәр йоклагач, үзебездәге корт гаиләсен Хәйдәрнең бакчасына күчереп утыртабыз. Менә күрербез инде, ашарлар юкмы? Бей, алай күчереп утырткач ашарлар иде ул биремне. Межа ярты метр. корт баскан, ә аныкында юк. Сәлимә, иреңне кабул итеп ал. Жив-здоров, как бык диләр. Анализларың ничек булыр, әниләр? Әйбәт булыр. Кайтабыз. Тукта, минем Хәйдәргә әйтәсе сүзем бар иде. Хәйдәргә? Миннән яшерепме? Хәйдәр, мөмкинме сине? Менә безнең әллә нәрсә булды быел. Бәрәңгене корт басты. Агулап та бетмәй. Ә менә синекендә корт юк. Нинди агу кулланасың ул син? Шуны гына әйтмәссең микән? Агуламыйм мин, Сәлимә, чынлап әйтәм. Халисә апа, сиңа да әйттем бит инде. Ай-ай, Хәйдәр, булсаң да булырсың икән, әй. Соң бер авылда яшибез ләбаса. Шундый кеше буламы? Минем бәрәңге күп түгел, кортын җыям, көн дә җыям. Юкны сөйләмә, яме, Хәйдәр энем. Җыеп кына бетсә ул. Эффективный агу эләкә сиңа, и все. Шуның исемен әйтсәң, телең корымы? Халыкка яшерен тисә, начар булырмы, а? Соң Габдери абый ничә тапкыр әйтергә була? Агуламыйм мин. Хәйдәр, син халык белән уйнама. Агымга озак каршы барып булмый. Агым уңаена барырга туры килә. Авылда бер үзең яши алмассың. Халыктан көләсең, эшкә чыкмыйсың. Минем берсеннән дә көлгәнем юк. Бей, бей, менә бу көлү түгелмени, ә? Бей, бу көлү түгелмени? Бер сиңәрдә генә юк бит ул корт. Башка бар халыкта да бар. Халисә туктап тор әле. Хәйдәр, әйдә болай сөйләшик. Габдери, син дә тыңла. Тиздән процент печәне бүләбез. Хәйдәр, сиңа эшләмәгәч сиңа юк. Мин сиңа бер арба печән кайтарам. Габдери, синнән рөхсәтме? Туктагыз әле. Нишләп сез шул тунеядецтан әллә кем ясыйсыз, ә? Йөрим мин вообще. Габдери, Габдери. Колхоз өчен бер җеп печән чүп кенә бит инде ул сиңа. Миңа печән жалко түгел. Эш принципта. Кем эшләми, шул ашамый. Минем эшсез торганым юк, тамагым да тук. Әмма колхозга бушка эшләмим. Сугыш вакыты түгел хәзер. Ярар, ярар, эшләмә, сиңа бит әле эшкә әйткән кеше юк. Бәрәңге кортын ничек бетерәсең? Син, ә Габдери, вакытлы кеше ул. Бер йөк печәннән генә калмас. Габдери, бирик зинһарлар өчен аңарга печән. Соң безне дә шул корт газабыннан коткарырсың. Әйтсен инде ничек бетерә икән кортын. Бирик печән. Габдери, син әйтсәң, мин кайтам. Габдери! Әйт тә куй инде, Габдери, риза диген. Әй, теләсә нишләгез лә. Булды, Хәйдәр, бер арба печән синеке. Миңа печән кирәк түгел. Атым бар ла минем. Ат үзен үзе туйдыра ул. Нәрсә кирәк соң сиңа? Бер нәрсә дә кирәкми. Бәйләнмәгез генә миңа. Кара әле. Кирәк бит, кирәмәт. Ничә кеше шуның алдында баш иеп тора бит. Әйтмәгән була бит. Төнлек шул бәрәңгеңне ашап тамагыңа тыгылсын. Кешемени син? Шуңа күрә вакытында өйләнә дә алмадың. Кем чыксын сиңа? Әйдәгез, нәрсә түбәнсенергә. Бер препарат уйлап таптым. Утырткан вакытта орлык бәрәңгесенә шуның белән прививка ясыйм. Ә нинди препарат? Нинди препарат? Әлегә аны сезгә бирә алмыйм. Бәлки зыянлыдыр ул. Башта үземдә сынап карыйм. Киләсе язга сезгә дә бирермен. Үлмәсәм. Әй, сез, туктап тормыйсызмыни? Дамирның тормозы юк. Синеке бардыр, ишете бардыр. Йә, килегез монда, утырыгыз. Миңа үземә генә күңелсез. Әниең әнисе янында утырганыңны күрсә, Тавыш чыгара. Әниең миңа бер көнне болай диде. Нәрсә ди? Дамирны Әнисә белән йөртмә. Дамир белән үзең йөре ди. Әнисә әнисенә охшаган усал ди. Ә мине акыллы ди. Әниең кушкач, нигә син Рәмиләләргә бармадың? Безнең капка төбенә килеп утырдың. Үзем? Нәрсә үзең? Үзем килеп утырдым. Дөрес эшләгәнсең. Һаман әни сүзе белән генә йөрмиләр ул. Курыкма, Дамир. Менә дигән ир ясыйбыз синнән. Хәтер белән Мәймүнә апаны әйтәм. Икесенә бер малай. Һаман сине бала-чага йомышына йөртәләр бит, ә. Җиткән егетне. Дамир, сиңа хәзер ирек кирәк. Ир буларак формалашырга, киләчәк турында уйланырга һәм башкалар, һәм башкалар. Әниеңә үч итеп кенә булса да, чыгам мин сиңа кияүгә. Әнигә үч итеп кенә булса, кирәкми. Кара нәрсә дип, шаярып кына әйтәм инде. Кияүгә чыкканчы, синең өстеңдә күп эшләргә кирәк әле. Анысы дөрес. Мин групповой сөйләшеп утырырга яратмыйм. Әнисә, әйдә йөреп киләбез. Шунда минем өстә дә эшләрсең. Әйдә, киттек. Мин дә сезнең белән йөреп барам әзрәк. Әйдә, күрше, мин әле бу. Саҗия әби, дөрес булса, безнең авыл кешеләре сиңа килеп, үзләренең эч серләрен сөйлиләр, имеш. Син аларны беркемгә дә әйтмисең, гайбәт сатмыйсың, имеш. Дөресме бу? Гайбәт сөйләү гөнаһ эш, улым. Көнләшү, бер-береңне сөймәү бавырны бетерә. Ә көнчеллек ул эчтәге корт. Бавыр бетсә, кеше дә бетә. Минем өчен бүген Сәлимә дә бетте. Мин 20 ел элек яшәгән Сәлимәне яратканмын икән. Ә хәзер ул шундый ямьсезләнгән, усалланган. Миңа чыккан булса, алай булмас иде. Мине яратмады. Рифатка чыкты. Мине 20 еллык газапка салды. Син нәрсә язасың, Саҗия әби? Язам, улым, язам. Синең барлык газап хәсрәтләреңне менә шушы дәфтәргә биклим. Ул газапларың сиңа кире әйләнеп кайтмас. Кайгы хәсрәтне аны, улым, эчтә сакларга ярамый, чыгарырга кирәк. Сөйлә, улым, сөйлә. Менә эшең бушап калыр. Аллаһы Тәгаләнең кодрәте киң. 20 еллык газапларың өчен ул сиңа шатлык, ләззәт китерер. Алары миңа тәтемәс инде. Алай димә, улым. Моңарчы күзең сукыр, зиһенең томаланган иде. Күрмәдең. Үзеңә битараф кешегә җан атып йөрдең. Инде хәзер үзеңне ачыграк кара. Сиңа җан атып йөрүчеләр дә бар. Кем ул? Булмаганны. Мин әйтмим. Үзең күр. Ул да сиңа килеп әйтмәс. Күзләрдән күренә ул, улым, күзләрдән. Күзләр бит ул күңел көзгесе. Мин башка ярата алмам инде, Саҗия әби. Янып беттем мин. Алай ярата алмам димә, улым, алай димә. Кешесе яратмаслык түгел. Бар, кереп ят. Уйларыңны, зиһеннәреңне тәртипкә китер. Әле белән генә бетми. Алда әле яшисе бар. Рәхмәт сиңа, Саҗия әби. Син кайтмыйсыңмыни әле? Юк, күрәсе кешем дә бар. Кайтмыйм әле. Бар син, кер, бар, бар. Алланың рәхмәтендә бул. Иртәгә исән-сау күрешкәнгә кадәр, Саҗия әби. Күрешербез Аллаһы боерса. Бар, бар, бар. Ярый. Әй. Саҗия. Саҗия әби, хәзер миңа 23 яшь, ә аңа 42. Ул күзләрне мин нәкъ 23, 20 ел элек күрдем, 3 яшьлек чагымда. Бу күзләр минем әниемә карап торалар иде. Ул әле дә әниемне ярата бугай. Чөнки башка хатын-кызларга ул битараф. Хәзер яратмый инде ул, яратмый инде ул аны. Хәзер аның күзе ачылды, 20 еллык йокысыннан уянды. Синең сәгатең сукты, кызым. Каян беләсең, Саҗия әби? Беләм, барыгыз да миңа сөйлисез бит. Мин ничә мәртәбәләр аның янына керергә хыялландым. Барысын сөйләп бирергә. Син сәгатең сукты, дидең. Бөтен көчемне җыям да һәм керәм. Түзәр, түзәр хәлем калмады, Саҗия әби. Син алай кызма әле, кызым. Син бөтенләй тәртәдән чыктың. Авызлыкларга кирәк син бияне. Сәгатең сукты дигән сүз, әле бит әле аның янына керергә кирәк дигән сүз түгел. Ул сине үзе күрсен, яратканыңны үзе сизсен. Кайчан сизә соң ул? Соң, 20 ел түзгәнсең бит, инде азга гына калгач, түз. Иң авыры соңгы 5 елы. Саҗия әби, синең күңелең изге, сизгер. Әйт әле, без Хәйдәр абый белән бергә булырбызмы? Бу минем вакытлыча гына тилерүем түгелме? Яшь аермасы да 19 ел. Кызым, без яшь чакта күп парларның яшь арасы 18, 19 яшь була торган иде. Өйләнгәнче ир-атның йорт-җире нык, үзе ныгыган булырга тиеш. Хәзер генә ул йорт курасы булмаса да хатын алып кайталар. Аннан йөриләр йортсыз йомран шикелле кеше. Хәйдәрнең йорт-җире нык. Тик син, кызым, ашыкма. Сабыр бул. Сабырлыгым бетеп бара шул. Бер-ике елдан карт кыз булам бит инде. Әй. Кызым, әллә булмаса мине озатып куясыңмы? Сине монда калдыру да читен, кереп китүең дә бар. Хәйдәр абыең йоклады инде ул. Аның бүген йокысы тыныч булачак. 20 еллык газабыннан котылды ул. Әйдә, кызым, әйдә мине озатып куя. Әйдә. Әйдә. Ай-ай, озак тордылар болар. Нәрсә сөйләшә икән ул әби белән кыз? Әллә Рәмилә Саҗия әбигә серләрен сөйли микән? Сөйләсә, безгә нәрсәгә ул? Мин дә сөйләр идем, серем юк, эчемдәге тышымда. Ә Рәмиләнең бардыр аның серләре. Ул бит минем кебек шыр түгел. Дамир, ә синең серең бармы? Бар.